Әсәләм газетаһы тураһында әйтер алдынан кыска гына бер нисә хикәят әйтеп киткем килә. Ул да буһа тәүбә тураһында. Бер зур галим яшәгән. Һәм ул бер мусулман калаһына, имам Абу Ханифа, мусулман калаһына килеп, бер мәдрәсәгә юкларга урын һораган. Был мәдрәсәлә юкларга ярамай, дип уны хаксы елкәһенән тотып куып сыгарган. Һәм был куып сыгарган галимде ул танымаган. Икмәк пешерүче егет: "Агай, әйдә кер. Мин таң алдынан икмәк пешерәм. Һин юкларһың, ял итерһең", дигән. Икмәк пешергән вакытында ул "Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ" дип зикр әйтә-әйтә, дугаһын әйтә-әйтә камырын баскан. Был галим карап ятканда: "Кустым, һәрбер икмәгеңде тәүбә әйтеп, зикр әйтеп икмәк басаһың. Дугаларың кабул буламы һуң, кустым?" дип сораган. "Әйе, агай, дугаларым кабул була. Бер кабул булмаган дугам да калмады. Бер генә дугам кабул булманы. Ул да булһа, минем менән замандаш бөек галим имам Абу Ханифа бар дип әйтәләр. Шуны гына күргәнем юк. Имам Ахмад, шуны гына күргәнем юк" дип әйтә. Һуңнан был галим елмаеп ебәрә лә: "Һинең ул дугаң да кабул булды, кустым. Һинең дугаңдың көсө минең елкәмдән тотып урамга һөрәп сыгарды" дигән. Менә ни тикле безнең тәүбәләребезнең көсө, дугаларыбызның көсө югары. Гомумән, белем дөньяһында ике төрле гыйлем бар. Беренче гыйлем безгә дөньялыкта, дөньяви нинди дә булһа профессиягә ия булырга ярдәм итте ниһә. Икенче төрле гыйлем ул дини гыйлемдә захир һәм батин дип бүленә. Икенче төрле гыйлем ул да булһа йөрәкне тазарту гыйлеме. Ул гыйлемде Мөхәммәд галәйһиссәлам үзенең укучыларына йөрәктән йөрәккә бирелгән гыйлем ул өйрәтеп калдырган. Үзенең кустыһы һәм кияүе Гали радиллаһу анһуга һәм Абу Бакрга. Һәм шул йөрәктән йөрәккә сыккан гыйлем бүгенге көндә лә безгә килеп җиткән. Ул да булһа: "Әстәгъфируллаһ аллазӣ ла илаһа илля һуәл хаййәл кайюм ва атубу илейһи" дигән формула. Әгәр дә мәгәр бер генә тапкыр тәүбә дип әйтү, ул безнең бер генә тәүбә булһа, был формула безнең 60 мең тәүбәбезне кабул итә. Әле бына ошында залга ингән вакытта кемдәргә кагып итте, без ошо формуланы таратып сыккайнык. Бында утырган апайдар, агайдар арасында ошо формуланы белгән кешеләр күмәк. Әйдәгез әле бергәләшеп ошо тәүбә формулаһын, йөрәкне тазарту формулаһын укыйк бергәләшеп. Әйдәгез. Әстәгъфируллаһ аллазӣ ла илаһа илля һуәл хаййәл кайюм ва атубу илейһи. Өстәп курыкыйк. Әстәгъфируллаһ аллазӣ ла илаһа илля һуәл хаййәл кайюм ва атубу илейһи. Кыскырып укыйбыз. Үзебезнең кулагыбыз үзебезне ишетердә әйтеп укыйбыз. Әстәгъфируллаһ аллазӣ ла илаһа илля һуәл хаййәл кайюм ва атубу илейһи. Бұл формула ябай гына формула түгел. Бұл формула йөрәкне тазарту формулаһы. Студентлар менән эшләгәндә мин үземә шундый һорау биргәнем бар. Ни өчен кеше дөнья югары белеме булһа ла, әдәп, әхлак тураһында белеме булһа ла, ул каты бәгырьле, кырыс күңелле булып кала? Ниндәй белем кеше алырга тиеш һуң? Уның йөрәге йомшарһын өчен. Ниндәй белем кеше алырга тиеш һуң? Уның илай-илай тәүбәләр кылһын өчен. Бак дигән, менә ошо йөрәкне тазарту гыйлеме, йөрәктән йөрәккә бирелгән гыйлемде, ошо Аллаһты танып белү нуры булган кешеләрдән өйрәнеп һәм шул формуланы иртәле-кисле 100 тапкыр, хәтта мөмкин булһа 700 тапкыр тазартып, укып, йөрәкне тазартып була икән. Тагыла бер тәүбә тураһында бер зур булмаган хикәят. Бер кеше иртәнсәк адан әйтергә китеп бара икән. Ямгырлы көн, бултайып йыгыла, киеме бысрай. Кайта ла, киемен алмаштыра ла, яңынан китә мәскә. Икенче тапкыр китеп утырганында ла тагыла тайып йыгыла, тагыла киеме бысрай, киемен алмаштырырга тагыла инеп китә. Өченче тапкырына сыкканда
зонтик тотып, фонарик тотып, ыргәһендә бер әдәм тора икән. Рәхмәт кустым, тик булар икеләшеп Мәскәүгә тикле килеп җитәләр. Мәскәүгә килеп җиткәс, был кеше инмәй. Әйдә кустым, бергәләшеп килеп индек бит, әйдә бергәләшеп намаз укыйк. Юк кустым, укымайбыз. Мин бит шайтан ди. Ни өчен укымайбыз? Чөнки һин ни өчен миңа ярдәм иттең һуң? Беренче тапкыр һин кулап егылганда, Аллаһ Тәгалә һин юынып яңынан сыккас, һинең бүтән булган гынохтарыңды юйды. Икенче тапкыр һин киемдәреңде алмаштырып сыккас, һинең бүтән булган тукымыңдың гынохтарын юйды. Өченче тапкырда әдер тайып егылып тагыла сыктың һәм һинең бүтән булган авылыңдың, бүтән булган һин яшәгән каланың гынохтарын юйып куймаһын дип, шуга миңа ярдәм итәргә килдем дип. Менә тәүбәнең көчен инде. И в конце концов хочу несколько слов сказать про газету «Ассалам». Газета «Ассалам» — это не простая газета, это даже не газета, это дагват. Это слова дагвата современности. Это 350 рублей за подписку за полгода. Что мы можем купить за 350 рублей? Ну, может быть, небольшое количество продуктов за одно посещение. Иногда бывает так, что мы не можем найти слов, чтобы передать что-то, объяснить своим близким. А когда у нас есть на руках газета «Ассалам», это не простая газета. Это газета, над которой работают очень много известных ученых. Газета выпускается уже в течение 27 лет, почти 30 лет в Новой России. Поэтому она выпускается еще на 13 языках. Газета лицензирована. Эта газета распространяется, еще одна особенность, распространяется из рук в руки, из семьи в семью, от брата к сестре, от сестры к сестре. Поэтому это непростая газета. Сейчас, в данный момент, можно сейчас, сию минуту, при выходе подписаться на эту газету. Это одновременно садака, это одновременно знание и это одновременно такая благодать.